Энергетик мәдәният сарайының Адамнар татар мәдәни клубы җитәкчесе Фәннур Миннекаев һәм мәдәният идарәсе концерт төркеме җырчысы Тәслимә Миннекаевалар сайлауга парлашып килде. Миннекаевлар сәхнәдә генә түгел, сайлау көнне 1441 участокка беренчеләрдән килеп, зәйлеләргә үрнәк булуларын күрсәтте. Җәмгыятьтә яшәп тә, анда барган вакыйгаларга битараф калырга ярамый. Сайлаулардан без тагын да уңай үзгәрешләр көтәбез. Бу безнең иң лаеклыларны сайлаубыздан тора. Булачак президент ничә тавыш бирәчәгебезне дә искә алып, шунысын да әйтергә кирәк. Татарстан дөнья күләмендә танылган, югары абруй казанган икән, без аны саклап калырга, тагын да күтәрергә тиеш. Шәһәребез яшәрә, матурлана, аның белән бергә халкы да матур яшәргә омтыла. Әлбәттә, моңа президентыбызның дөрес алып барган сәясәте нигез булып тора. Бу җәһәттән безнең коллектив энергетик мәдәният сарае һәр сайлауда актив катнаша. Быелгы сайлауларда да хезмәттәшләрем һәм барлык шәһәрдәшләрем сайлау участокларына бердәм килеп, лаеклыларга тавышларын бирерләр дип ышанып калам. Сайлауларга бару һәр кешенең ил алдында торган улы бурычы дип саныйм. Илебезнең тыныч, имин булуы турыдан-туры җитәкчеләребезнең хезмәтенә бәйле. Шулай булгач, сайлауларга барып үз тавышыңны бирү һәр кем өчен мөһим. Аннан читтә калу ул үзеңнең киләчәгеңә, гаиләңә, балаларыңа карата битарафлык күрсәтү булыр иде. Әлеге участокта беренче сайлаучылар һәм туган көннәре сайлауга туры килгәннәр игътибардан читтә калмады. Бу участокта сайлаган Лилия Әхмәтҗанованы сайлау комиссиясе гомер бәйрәме белән котлап, истәлекле бүләк тапшырды. Лилия Әхмәтҗанова әйтүенчә, аның туган көне шулай сайлауларга туры килә икән. Ханымның котлау һәм игътибардан күңеле булды. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.